Үзен тормыш сазлыгыннан коткарган Андрейга бер ничек тә ярдәм итә алмауына әрнеде Надир. Билгесез уйлардан арынырга теләп, армияда бергә хезмәт иткән Алексейга шалтыратты. Моңарчы сирәк кенә булса да аралашалар иде. Надирның шалтырауына Алексей гаҗәпләнмәде, тыңлап торды да: «Мин бер атнадан сугышка китәм. Әйдә, минем белән», дип чакырды. Мондый ой Надирның күңелендә күптән бар иде. Уйлап та тормыйча риза булуын әйтте. Җитәкчесе Рафим Хайрович янына кереп, үзенең планнары белән уртаклашты. Анысы баштарак аптырап калса да соңыннан: «Бу адымыңны хуплыйм, чын ирләрчә. Мин синең гаиләңне ташламам, ул хакта борчылма. Бурычыңны үтәп, исән килеш Андрей белән кайтып керерсез дип ышанам», дип Надирның кулын кысты. Икенче көнне Алексей белән очрашып, тиешле урынга киттеләр. Булды, хәл итте, тик Гөлгөнәгә ничек әйтергә? Надирга хатыны белән икәүдән-икәү генә сөйләшергә кирәк иде. Ир хатынына карап торды да: «Гөлгөнә, әйдә балаларны алыйк та урманга барып килик. Күкрәк тутырып урман һавасы сыйлыйсым килә. Яшь вакытларыбызны искә алырбыз», дип әйтеп куйды. Нидәндер шикләнүе йөзенә чыккан Гөлгөнә иренең бу сүзенә аптыраса да сиздермәде. «Әйдә соң, барыйк», дип җыена башлады. Балаларның сөенүләрен күреп Надир үкенүдән, эш дип ашкынып, балалар белән, гаилә белән ял итүне онытып: «Исән сау кайтсам, яши белер идем», дип әйтеп салды. Хатын сораулы карашын иренә төбәде, әмма бер сүз дә әйтмәде. Урман кырыена җитеп, машинадан төшкәч, балалар үзләренең таныш урыннарына йөгерделәр. Шунда гына Гөлгөнә иреннән: «Ни дигән сүз булды инде бу?» дип сорады. Боргаланып торып булмый инде. Надир хатынының күзләренә туры карарга батырчылык итмәде. Кочагына алды да: «Гөлгөнәм, мин сугышка китәргә булдым. Званием бар, тәҗрибәм бар», дип әйтеп салды. Хатын иренең кочагыннан чыкты, шымырт кебек кара күзләрен тутырып, чынлап сөйләшәме дигән кебек карап торды. «Надир, син нәрсә сөйлисең? Балаларың турында уйладыңмы?» «Балаларны сиңа ышанып тапшырам, гөлем». «Юк, бер кайда китмисең, мин риза түгел». Елый башлаган хатынын тынычландырмады Надир. Җайлап кына сөйли башлады: «Гөлгөнәм, без синең белән бик матур яшәдек. Утлар, суларны бергә кичтек, авыр вакытларны бергә үттек. Хәзергә аңларга тырыш мине. Сугыш дибез. Сугыштан куркабыз. Тыныч тормышта яшәгән кешеләрне кара. Иртән эшкә чыгып китәсең, белмисең, кич үз аяклары белән кайтып керерсеңме? Хәзерге кеше ачуы килгән кешесен атып үтерергә дә дип мылтык сатып ала. Һәм ата да. Көндә күпме кеше якыннары кулыннан мәңгелеккә китә. Тыныч тормышта бит бу. Өстебезгә бомба төшми, сугыш кырындагы кебек дошман белән кара-каршы сугышмыйбыз. Ир хатыны ирен яшәүдән мәхрүм итә. Акылдан язган ата-ана үз балаларының җанын ала. Юллардагы аварияләрдә күпме кеше кырыла. Урманнар яна, йортлар, гаиләләре белән мизгел ишендә юкка чыгалар. Хәзерге кеше чикне онытты. Үлемгә үзе ыргыла. Утка ашкынган төнге күбәләк кебек янып үләсебезне белсәк тә, утка керәбез. Ашыгабыз. Чома хисен белмибез. Узарга, алга чыгарга тырышабыз. Мин дә каядыр ашкындым. Аллаһ миңа нинди сынау җибәрде? Сынавын да, коткаручысын да бирде. Мине Андрей коткарып алды. Ул булмаса, мин бүген синең яныңда басып тормас идем. Ашыкмады ир.
туктый сөйләде һәм һәр әйткән сүзе хатынының күңеленә үтеп керүен теләде. Ничек кенә булмасын, Надир уеннан кире кайтмаячак, китәчәк. Гөлгөнәсенең ризалыгын алып китсә, әйбәтрәк булыр иде. Иренең сүзләрен ишеткәч, хатын елавыннан туктап, ике күзен тутырып иренә карады. Надир моңарчы хатынына үзенең башыннан үткән хәлләрне сөйләмәгән иде. Менә хәзер җае чыкты. Барысын да сөйләп бирде. Урман кырыенда ышык, бер кеше бүлдермей, машиналар йөрмей, балалар туп тибә. Тын да алмый тыңлады хатын. Исе китеп, сокланып, гаҗәпләнеп, горурланып. Ире хакында берни белми икән бит ул. Нинди хәлләр аша үткән, менә нинди икән аның ире. Син кайгырма, кайтырмын мин. Әгәр дә кайтмыйча үлеп калам икән, бәхилләшик. Ни хәл итмәк кирәк? Димәк, миңа шулай язылган. Балаларның аякка бастырачагыңа шикләнмим. Кәрим егет инде, әсәлне үзең кебек итеп тәрбияләп үстерәсеңә ышанам. Безнең әбиләребез ирләрен генә түгел, балаларын да сугышка озаткан. 6 баласы сугыштан кайтмаган әби яшәде безнең авылда. 6 улы ире сугышта үлеп калган. Нинди трагедия! Ә ул бер вакытта да зарланмады. Ялгыз калгач ничек түзгәндер, әмма кеше алдында бер тамчы күз яше күрсәтмәде. Менә кемнәрдән үрнәк алырга кирәк безгә. Гомрем бетмәсә, кайтырмын. Булай берни эшләми, бер кырыйда карап тору егетлек түгел. Яп-яш өйләнмәгән, нәсел калдырырга өлгермәгән егетләр китте. Мин аларны кул булгап узатып калыйм да, тыныч кына яши биримме? Юк, миннән булмый. Балаларга аңлатырсың, әтиләре белән горурланырлык булсыннар. Илгә куркыныч янаган вакытта алгы сафта булырмын дип ант иткән кеше мин. Яклармын, саклармын, кирәк икән, гомремне дә кызганмам дип. Илне саклау, сезне дә саклау дигән сүз. Мин бүген шунда, алгы сафта булырга тиеш. Инде дә миңа каршы торасыңмы, гөлем? Надир, кичер. Мин берни дә белмәй яшәп ятам икән. Мин каршы түгел. Хәзер инде каршы түгел. Аңладым. Җаның теләгәнчә хәл ит. Нинди генә карар кабул итсәң дә, мин каршы булмам. Хуплармын гына. Үзеңне сакла, бәгърем. Рәхмәт, гөлем. Тагын шуны да әйтим. Андрей да шунда киткәндер дигән шигем бар. Читтә кала торган кеше түгел ул. Бәлкем, очрашырбыз, кем белә. Надир, Андрейны тапсаң, нинди генә хәлдә булса да алып кайт. Аяксыз, кулсыз булса да, ташламабыз, тәрбияләрбез. Рәхмәт, гөлгөлем. Син алтын хатын. Ышан, китсәм дә, минем ярты җаным сезнең белән кала. Йөрәгемне ачып күрсәтер идем. Мин башкача булдыра алмыйм. Аңлыйсыңдыр. Кичә генә хәзрәт белән дә киңәшкән идем. Ул илеңне яклап сугышу гөнаһ түгел. Ниятең изге, диде. Әгәр шушындый вакытта читтән генә күзәтеп торам икән, мин кем булам инде? Килештекме? Хатынның сүз әйтерлек чамасы юк иде. Ул ризалыгын белдереп, баш кагудан узмады. Менә визитка алып куй, югалтма. Авырлык килсә, шушы кешегә шалтырат. Әйе, шул, син аны беләсең. Ул сезгә ярдәм итәргә сүз бирде. Хатыны белән сөйләшкәч, Надирның иңнәреннән тау төшкәндәй булды. Вакыт бик тиз узды. Ир белән хатын бер генә минутны да айрым уздырмаска тырыштылар. Хатын җитдиләнде, сыкранып Надирның җанын ашамады. Надир исә гел күтәренке кәйфтә булырга тырышты. Балалар гына, әтиләре әнигезне сезгә калдырам дигәч, олыгайып киткәндәй булдылар. Әтиләре кунакка китми бит,
Ут эшенә китә. Алдагысын берсе дә белми. Әллә кайта ул әйләнеп, әллә юк. Бергәләшеп йылый-йылый әтиләрен кул булгап озатып калдылар. Үз аякларың белән әйләнеп кайт. Көтәрбез. Көтәрмен. Күз яшьләрен тыя алмаган хатынның соңгы сүзе шул булды. Эчә торган сулары бетте. Ашар ризыклары да бетү алдында. Өскә чыксалар, бер көнне күршеләре ирле хатынлы Вовка белән Лена суга дип чыгып киткәннәр иде. Кире кайтмадылар. Исәнме алар, үлеме, белеп булмый. Хатын баласын күкрәгенә ныграк кысты, почмакта йоклап яткан ике ир балага күз салды. Әти-әниләре суга киткән җирдән кайтмагач, 3 көн еладылар да туктадылар. Мискенгәйләр, шушы сабыйларның ни гаебе бар? Хатын куйнындагы баласын кровать сыман ясап кукаган такталар өстенә салды. Подвалда караңгы, ярый әле күп итеп шәмнәр алып куйгандар. Хәзер бик кирәк булганда гына саклап кына тоталар. Электр уты күптән юк инде. Телефоннары булса да сөйләшеп булмый. Якты дөнья белән элемтәләре бетте. Кайчанга кадәр монда качып ятырлар. Өскә чыгып карыйсы килсә дә курка хатын. Рус солдатларын бик яманлыйлар бит, рәхимсез диләр. Алар күзенә чалынмавың хәерле диләр. Әллә нинди куркыныч хәлләр турында сөйлиләр. Әҗәргә су кирәк. Нишләргә соң? Өскә чыгып карарга мәллә. Хатын як-ягына күз салды. Шәм яна, балалар йоклый. Тәвәккәлләргә кирәк. Ике кулына буш 2 савыт тотып, хатын өскә менеп китте. Бераз күзәтте, караңгы төшеп килә. Каршыдагы йортларның күбесе җимерелеп биткән. Хатын үзләренең каралты курасы түзүк хәлдә булуын күреп шатланды. Сарай түбәсен алып ташлаган ташлавын йортка зыян килмәгән. Шуңа сөенде. Снаряд каршы урамдагы йортның бакчасына төшкән ахры. Бакчалары бик матур иде, уңышлы. Әрәм булган. Үзләре кайда икән? Исәннәрме? Урамда бер кеше юк. Әллә бер аткан җиргә кабат атмаслар, тәвәккәлләп кыюга барып килергәме? Җимерекләр кырыйннан шушып барса, кыю ерак түгел. Алар яши торган урам башында гына. Барырга кирәк инде. Тиз генә савытларны тутырыр да кирегә сыпыртыр. Хатын тәвәккәлләде. Җиргә ятып шуыша башлады. Булай кайчан барып җитәм? Тынычлык бугай, дип тураймакчы булды. Әмма кыюга барып җитү насыйп булмады. Колагына ыңгырашкан тавыш ишетелде. Хатын сагайды, як-ягына каранды. Әнә тегендәрәк бер гәүдә ята. Кем булыр икән? Күршеләрнең берәрсеме? Хатын якынрак шушты. Акрын тавыш белән: "Эй, ты кто?" дип сорады. Тынлык. "Эй, отзовись, ты кто? Ты что, ранен?" Гәүдә башын күтәрде. Бик каты ыңгырашып куйды да, хатынның кулындагы савытларны күреп: "Туда не ходи. Вода отравленная. Соляркой отравлен", дип аңын җүде. Кыюга солярка салганнар. Бомбадан исән кылучылар кыю суы эчеп үләргә тиеш икән. Кем эше икән бу? Җирдә ятучы рус солдаты түгелдер. Үзе агуласа эчмәге су агулы дип ятмас иде. Димәк, рус солдатлары турында әйткән сүзләре ялган булып чыга. Хатын ни эшләргә дә белми аптырап калды. Аларга рус солдатларыннан ерак торырга, сокланырга, күзләренә чалынмаска кушканнар иде. Нишләргә, ни кылырга да белмәгән хатынның күп уйлап торырга вакыты юк иде. Ни булса да булыр дип, җирдә ыңгырашып яткан яралы солдат янына шушты. Озын буйлы, киң җилкәле, яше дә бар кебек. Хатын сусыз савытларын ташлады да, яраланы җилкәсенә өстерәп алып китте. Тәне авырткандыр, яралы ыңгырашты. "Терпи, мой хороший, терпи", дип пышылдады хатын. "Рус булса ни, ул да безнең кебек үк кеше. Начар ниятте булса, кыю суын эчәргә ярамаганны әйтеп тормас иде. Ярасы артык тирән булмаса, бәлки ярдәм итеп булыр. Подвалда аптечка бар, беренче ярдәмне күрсәтер." Авыр гәүдәне ерак өстерәп булмаслыгын аңлагач, хатын солдат янына сузылып ятты.
Яралының ике кулынан тотып, әйләндереп үзенең җилкәсенә салды. Коймаларга тотына, калтыранган аякларына яралының өстерәлеп барган аяклары бәрелүен дә тоймыйча, җимерекләр аша алга барырга тырышты. Үзе адымнарын санады. 10, 15, 40, 52. Юк, кайтып җитә алмаячаклар. Ташлап китәргәме әллә? Хатын кайтып җитмәсә, подвалдагы балалары үләчәк. Нигә бу солдат белән газап чигәле? Хатын иңендәге солдатны саклык белән җиргә куйды. Яралыда тереклек билгесе сизелмәйде. Хатын үзе дә сизмичә солдатның муенын тотып карады. Сизелер-сизелмәс кенә тибеш бар. Тере кешене ничек ташлап китәсе? Китәргә кирәк, диде. Китә алмады. Хатын кабат эштән генә йылы-йылы ирне мең газап белән җилкәсенә салды. Яралы аңгырашмады, тавыш бирмәде. Хатын адымнарын саный алга атлады. 60, 69. Үз аякларың белән атлап барганда гына якын икән бу ара. Кайчаннан бирле баралар? Юк, кайтып җитә алмас. Әле һаман кайталар. 80. Ташла инде. Ташла. 90. Юк, ташлыймысың? Ташламый. Хатын үкседе. Тагын туктаса, икесе дә монда ятып калыр кебек булды. Туктамады. Аякларын шуыштырып булса да алга этте. 95 булды. 150. Ниһаят, кайтып җиттеләр. Хатын җилкәсендәге авыр йөк белән гөрселдә җиргә ауды. Аңын җуяр дәрәҗәгә җитсә дә, яралының муенын капшады. Елмайды. Исән. Туйганчы ашарына ризыгы, эшәренә суы булмаган, хәлдән тойган хатын кайдан, нинди көчләр алгандыр? Яралыны җилкәсенә салып, баскыч буйлап аска төште. Соңрак булган хәлләрне искә төшергәндә, ул бу хәлләргә үзе дә ышанмаячак әле. Балалар уянмаган иде. Бик яхшы. Хәзер сабыйның кече йомышын банкага агызып, солдатның ярасын эшкәртергә кирәк. Хатын өстендәге калын, яралының канына буялып биткән киемнәрен салып ташлады. Солдатның ярасын чистартты, аптечкадан сары порошок алып сипте, яхшылап бәйләп куйды. Бер банкадан эчемлек агызып эчерде. Яралы солдатка беренче ярдәмне күрсәтте. Солдат аңына килмичә, үлеп китсә дә, намусы борчымаячак. Дәвамы бар.